Кірпегінде назалар ұясы, юктар сенен жанның туясы. Ақсүйуден атқаны тоннарым, тик бәхетләр генә юрасын. Әйдә янык сөютында, бирешмичә тормыш салкынга. Саклап калыйк татлы хисләрне, насыйп иткән сөю хакына. Әйдә янык сөютында, бирешмичә тормыш салкынга. Саклап калыйк татлы хисләрне, насыйп иткән сөю хакына. Мәхәббәтнең тоеп төсләрен, син яшәргә мине өйрәттең. Күзләреңдә минем сүрәтем, син тибеше сәрле йөрәкне. Әйдә янык сөютында, бирешмичә тормыш салкынга. Саклап калыйк татлы хисләрне, насыйп иткән сөю хакына. Әйдә янык сөютында, бирешмичә тормыш салкынга. Саклап калыйк татлы хисләрне, насыйп иткән сөю хакына. Әйдә янык сөю утында, бирешмичә тормыш салкынга. Саклап калыйк татлы хисләрне, насыйп иткән сөю хакына. Әйдә янык сөютында, бирешмичә тормыш салкынга. Саклап калыйк татлы хисләрне, насыйп иткән сөю хакына.